Уларның мына ата-бабалары, олаталары мына шул Француз сугышында, Наполеон вакытында катнашкан дип күрсәтергә мөмкин инде. Мына шул йырларда улар йырлап, кайтып төшкән дип әйтеп, мына йырларда йырлатып, өйрәтеп, балаларга уларның шул вакыйгалар турында мына хатирәләрне искә алып, күз алдына килтереп, өйрәтеп була дип уйлыйм инде. Мин үзем башлангыч сыйныфтар укытучысы буларак балаларга шәҗәрә төзергә генә өйрәтәм инде. Аларга нисек итеп төзү башларга, уларга туганлык атамаһын өйрәтәм инде. Кем була уларга? Менә ике туганды белергә өйрәтәм инде. Һез туган дип бер-берен әйтәм инде. Бер-берегез менән дус тату булыгыз дип шәйтеп өйрәтәм. Беренче сыйныфта ук шул мәдәният дәресләре була бит инде. Шунда ук без өйрәтә башлайбыз уларга. Шәҗәрәне өйрәнү ул бик ябай гына эш түгел бит. Беренчедән үзәк архивта берничә еллап әзерләргә кирәк бит. Шуның өчен архивта утырып, шуны менә мин әзерләгән вакытта районның архивына мөрәҗәгать иттем инде. Анда ярай хакланган авылның хуҗалык кенәгәләре. Тик менә 41нче елдан гына бар хуҗалык кенәгәләре. Аның алдагылар юк. Шуннан соң район гәзитен актарып чыгарга туры килде байтак. Ул 2нче еллардан башлап. Вот. Анда кайбер материаллар табылды. Докладты мин калдырып киттем мәктәпкә. Чөнки берәр өйрәнүче булса, менә минем докладты шуннан алып үзләренә мәгълүмат алырлар дип уйлыйм мин. Тормыш сабактарында бер дәрес бирелгән, минем шәҗәрәм дигән. Ана шуның буенча мәктәпләрдә байтак эш башкарылды ул. Без Картатайдан башка бераз да белмәдек. Картатай менә шул булган, анан ары белмәдек дә без. Чөнки буга игътибар да булмады. Инде без башка юлбашчыларның ниләр аларның семьяларын, әлдә кемнәрен белеп беттек, үзебезнең башка Картатайдан башка бер кем дә белмәдек. Менә бу яктан бигрәк ул ифрат әһәмиятле бул сора менә. Мәктәп боласак, яшьлек кешеләрне бер-беренә нык бәйләй. Классташларымны да күргем килә, аларга хүз биргем килә. Зөлфия һинән башлайык. Безнең өләсәйләр була авылдан. Кыванып, шатланып килдек. Хәзер без үзебезнең балаларда алып килдек. Хәзер без 7 буынды беләбез. Әсәем Валитовтарда Әминә Валитова булгас, уже китә инде безнең икенче фамилия була. Валитовтар күп булып сыктылар. Ул хәтле булыр да дип уйламадык. Инде менә зур итеп рәхмәт әйткем килә инде. Бәләкәй авылда безнең авыл бик күңелле авыл, матур авыл. Бергәләп күңелле яшәйләр. Бер-беренә сак карашып, ярдәм итеп. Үзем Искандаровларның инде үзе башлап алда тавыз кәмен. Шәҗәрәне өйрәнү, тәлән итеп өйрәнү әһәмиятле, чөнки ул киләр буындар өчен кирәк. 7 буын гына түгел, 10-12 буынды белдек. Мусиндар, Искандаровтар, Валитовтар төптән нәрәк караныһынан агас тамырынан да төптәрәк алар агайны бер туганнарның баллары килеп сыгалар. Туганнар. Был авыл электән бердән булды. Шул тиклем бердән булды. Менә өйләрдән авыл ташландык, авылдар күп өйләр ташландык дип әйтәләр дә, менә әле карап йөрнек авылда бер өйдең дә урыны буш тормай. Бөтә өләсәйләрдән, олатайлардан, картайлардан урыннарында, нигезләрендә обязательно кеше бар. Валитовлар, Мусиннар да, Искандаровлар да һәр берсе өйен ташламаган.
Әсәйемнең атаһы Искандаров булган, Гыйбадат. Алар туганнар күп. Шул Искандаров инде мин. Нидә кешеләр булар Искандаровта? Искандаровта бик егәрле, уңгандар алар, укымышлы, тырыштар, бөтә яклап та төветергә була. Бик күп белемле кешеләр, укыган кешеләр. Аларга хас менә дөнья үткәндә акыл менән дөнья китү иде. Акыллылар инде. Акылга таянып, күңелгә таянып эш итәләр. Ошында туып үстем. Кайда гына эшләм дә иде. Ундала квартира бирделәр, бер җиргә китәм килмәне. Моторлап, ошында уйбисә дөнья. Балаларыбыз дурайды. Ошо түбәнгә. Балалар акыллы булганнар, тәртипле булганнар, әзер укырга тырышсыннар. Укырга баласага бүтән возможность бар. Только үзләрен тырышса кирәк. Күгәрсен районының Үрге һәм Түбәнге Һаз авылдары Бәләкәй Абыз Ерекле авылынан бүленеп күсеп утырган. Ике авыл бергә кулга-кул тотынышып, туганлыкты яңыртып, дуслыкка таянып, ниндәй генә заман юлдарын үтмәгән. Улар аң белемле, алдынгы карашлы, туган җирнең хуҗалары булган нәселдәшләренә ияреп, тагы бик күп дәврләрдә имен, исән яшәрәле. Инһорама бәхетлемәтәйә, инең менән үткән гомерем. Мөмкин булһа кабат яшәр инем, мин янымда булһаң һәр көнем. Мин кабатлайым бәхетлемен, булыңа инең көйгәрем. Йолдарлык сәскә сол ятқала, яшьлектәге кебек көйәрем. Мен патма батлайым бәхетленем.